Hayırlı gün Tatarstan, hayırlı gün, hürmetli televizor karşılar. Туры эфирда sizne сәламлейм мин Айзилә Батырханова. Шушы минутларда безне телевизор экраннары шакыручы һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы, хәерле эш көне телибез. Бүген 29 сентябрь, чәршәмбе. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 29 сентябрь бүтән дөнья йөрәк көне. Аның максаты киң җәмәгатьчелекнең игътибарын йөрәк кан тамырлары авыруларына, аларны булдырмый калуга юнәлтү. Беренче тапкыр йөрәк көне бүтән дөнья йөрәк федерациясе тарафыннан 1999 елда уздырыла. Татарстанның истәлекле даталар календарына килгәндә, бүген актер, режиссер, СССРның халык артисты Халил Әбҗәлиловның тууына 125 ел. Шулай ук бүген отоларинкологларның, ягъни колак, тамак, борын авыруларын дәвалаучы табибларның һөнәри бәйрәме. Әгәр дә милләтне көчле итеп, бөек итеп күрәсең килә икән, иң беренче булып аның көчен таны. Шул милләтнең баласы булуың белән горурлан дип язып калдырган бер акыл ясе. Шөкер, татар милләте баласы булу белән горурланып яшәүчеләр бар дөньяга сибелеп яши. Атна элек алар Казанда узган милләт җыенында очрашты. Чарада җәмәгать эшлеклеләре, дин әһелләре, сәнгать осталары, массив күләм мәгълүмат чаралары милләтебезнең киләчәге өчен кайгыртып йөрүчеләр җыелды. Татарлар алга дип йөрүче, милләт пәрвәр җырчы, Татарстанның ат казанган артисты Фирдус Темаев та милләт җыенында катнашып үзенең фикерләрен әйтте. Бүген ул студиябыз кунагы. Фирдус әфәнди, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн барчагызга да. Әйе, менә милләт җыенында сез чынлап та бик ялкынлы итеп чыгыш ясадыгыз һәм менә татар телебезне, милләтебезне саклаучы төп мөһим фактор ул мәдәният дип шундый бер фикер әйттегез сез. Чынлап та менә сез бик күп җирләргә, илебезнең төрле төбәкләрендә чыгыш ясыйсыз һәм менә сезнең концертларыгызны карап, сезнең җырларыгызны тыңлап, татар телендә сөйләшергә өйрәндем. Хәзер инде оялмыйча үземнең татар булуым белән горурланам дип әйтүчеләр бармы? Әлбәттә бар. Бигрәк тә Татарстаннан читкә чыксак, инде бигрәк тә яшьләр biz инде бик татар җырларын тыңламый идек. Менә сезгә килгәч, җырларыгызны тыңлыйбыз һәм алар инде икенче килгәндә шу җырларны өйрәнеп куялар. Концерт алдыннан алданрак киләләр, без алар белән аерым җырлап торабыз. Шуңа күрә бу бик зур куаныч инде безнең өчен. Әйе, чынлап та менә тиздән җанисәп. Һәркем халык саны алдуда актив катнашып, менә чынлап та сезнең кебек үзенең татар булуы белән горурлансын иде дигән теләктә калабыз без. Рәхмәт, амин шулай булсын. Әйе, менә хәзер без милләт җыенында сезнең чыгышыгызны безнең тамашачыларыбызга да күрсәтеп киттек. Biz татарлар бирешмәбез, Аллаһы буйырса дигән менә шундый сүзләр, шундый теләкләр белән тәмамладыгыз сез чыгышыгызны. Чынлап та менә тиздән безнең җанисәп, ул безнең 15 октябрь көнне башланачак. Һәм инде менә сезнең шушы ялкынлы чыгышыгыздан соң безнең тамашачыларыбызга да әйтеп китсәгез иде, татарлар берләшсен иде. Менә татарларны берләштерү өчен нәрсәләр эшләр идегез сез? Бу безнең чыннан да зур сынау. Һәр милләт хәзер көрәшә башлый, үз көчен куя башлый. Шуңа күрә без татарлар бүлгәләнмичә, изгәләнмичә бердәм булып бу чарада катнашырга тиеш. Чөнки менә татарның төрләре күп бит, без менә мишәрләр, типтәрләр дибез бит. Тик без типтә бит без татарлар. Менә шаярып җөргән вакытта да әле кайберәүләр мишәрләрне аерым милләткә аермакчы булалар, керәшеннәрне аерым милләткә аермакчы булалар. Шуңа күрә без монда барлык тик бердәм булганда гына
бу чарада катнашып, алдынгы сафларда була алабыз. Шуңа күрә без Рәсәйдә татарлар икенче урынга алып торабыз һәм шул алдынгы сафта булырга тиешбез. Құдай қошса ала берсе біріншілікке менерге де Алла ятсын. теләсә, амин. Әйе. Менә бу горурлык дип әйтергә кирәк. Менә шулай үзенең татар булуы белән горурлану ул инде гаиләдән башлана. Менә сез әти кеше, ике ул үстерәсез һәм инде менә без Instagram битендә дә карап барасыз, кыз балаларыгыз белән саф татар телендә сөйләшәсез. Менә безнең яшь әтиәниләр безгә киңәшләр бирсәгезче, менә чынлап та гаиләдән башлансын иде ул үзенең татар булуы белән горурлану. Сүздә юк. Минем менә ике малай, берсе инде быел 1-нче класска керде. Кичкенәсе инде быел садикка керде инде. Бөтен ничек дип әйтим, татар теле сөйләшү гаиләдән тора инде. Шуңа күрә без балаларны шәһәрдә бигрәк тә авыр сүздә юк. Чөнки урыс телендә дә бала сөйләшә, татар телендә дә сөйләшә, әле аның өстенә чит илләрендә өйрәтәбез бит инде акыллы булсын дип. Ничек кенә кыен булса да, иң беренче без өйдә татарча сөйләшергә тиеш балалар белән. Шәхсән безнең гаиләдә минем улым ике телдә сөйләшә, урыс телендә дә, татар телендә дә. Кичкенә малай Кәрим инде бигрәк татарча сөйләшә инде. Шуңа күрә минем бөтен теләк, һәрбер әти-әнигә киңәш, без балаларны татарча өйрәтергә тиеш һәм татар телендә сөйләшсеннәр, үз телен онытмасыннар. Үз телендә сөйләшкән бала, сөйләшкән кеше ул бәхетле кеше инде. Һәр вакытта да горурланып йөрергә тиеш. Теге уяларга тиеш түгел. Менә кая гына барсак та, чит илгә барабызмы, Рәсәйгә, теге бер шәһәргә барабызмы, без һәр вакытта да үз телебездә уялмыйча сөйләшергә тиеш. Ул безнең өчен оят түгел, ул горурлык булырга тиеш. Мин үзем менә Мәскәүнең уртасына барганда да әле юрый теге Каримда җырлап җибәрәм татарча, шунда кеше барып кала бит инде, я дуслар кушылса татарча сөйләшәбез. Шуңа күрә инде минем киресенчә шулай. Әйе. Иң мөһиме уялмаска кирәк. Юк, нинди уялу, ничек инде безнең әти, безнең бабайлардан калган тел васият биреп калдырганнар. Шуңа күрә без үзебезнең тел өчен, үзебезнең милләт өчен һәр вакытта да без көрәшергә тиеш. Менә сезнең күптән түгел гастрольләрегез башланып китте. Бу инде яңа сезон дип әйтергә кирәк. Һәм шушы яңа сезонда сез инде барлык татарларның гимнына әверелерлек җыр башкарасыз. Ул да булса татарлар җыры. Аны сез үзегез яздыгыз, белүебезчә, яме. Һәм менә шушы җырны башкарганда сез нинди хисләр кичерәсез, Фирдүс? Бу җырны үткән ел яздык. Сәкинә апа Хәйруллина сүзләре. Безнең Нурлатта шагыйрәбез бар. Ки үземнеке. Минем күптән язасы килгән җыр, патриот җыр. Шуңа күрә бу җыр үзенчәлекле булырга тиеш. Бу җырны кабул итәргә тиеш өлкән буында һәм яшь буында. Шуңа күрә бу җырның эчендә монда инде милли инструментлар бар, милли ки бар, рэп бар, әзрәк инде яшьләрчә һәм үзебезнең биек җырыбыз, гимныбыз, туган телебезне куйдык. Ул туган телне җырлый башлауга халык торып баса һәм инде безнең белән бер рәттән басып, алар инде шу туган телне без бергә башкарабыз. Менә дөресен әйтергә кирәк, бу җырны язгач, әввәл курыктым. Мин әйтәм, ничек моны халык кабул итәр микән? Сүздә юк, өлкән буны кабул итәчәк. Мин аны беләм, чөнки аның мин беләм, менә аның күңелендә татарлык яши. Яшьләр ничек кабул итәр микән дигән шундый сорау туа. Ул җырны башкарганда, беренче башкарганда мин бик нык каушадым. Без пирамида залында куйган идек концерт, һәм без анда игълан иткән идек конкурс. Кемнәр татар милли киемнәрен киеп килә, я калфакмы, анда читекме, берәр теге өлешен инде милли бизәгенә без аларга бирәбез күчтәнешләр, бүләкләр бирәбез. 1-200 мең урынлык залда 1000 тамашачыдан 1-200 тамашачы килгән татар милли киемнәреннән. Әбиләр дә, бабайлар да, абыйлар да, яшь балалар да, яшьләр дә, яшь кызлар, шундый үзләре яшьләрчә киенгән, башында калфак. Сез белсәгез, ничек күңелем эргәнен. Мин ул җырны җырларга тотындым, халык тамашачы басты. Монда инде Казан ансамбле чыкты, алда шул киенеп килгән тамашачы кулларын күтәреп бастылар. Сез
bilsəgəz necə onu əйтеп бетергесез. Менә сез хәтта сөйләгәндә дә мине менә шул хисләр биләп ала. Ondan bit indi заряд aldım bit indi энергия aldım bu jırdan anladım. Nişe kabul etkenlerin onları ikinci meni çakırdılar kişki savantoyga kişki beyramga bu yaşlar beyramına. Yarşalıda 80 min tamaşaçıydı. Hem oylayım yarar savantoy konsert bu savantoy milli beyram. Şöyle bir konsert indi ol üzerinden konsertten da nişe burasın şöyle var. Mında yaşlar beyramı. Nişe gerek yaşlar kabul etilmeken deyip tağın uyga battım. Indi Türkümdəki qızlar yigitlər abay alar meni abay deyirlər indi. Men Firdus Fəridov istib etdirgənim yox. Abay barda evet bola. Demək mənim Türkümdə şöyle bitmən də 18 yaşlı qızlar da var, 25 yaşlı yigitlər də var. Ayma şu yaşlar mənə şoy digəş. Onlar indi qürurlanıb, özləri milli kiyimdən kiyinib abay biz əzdir deyib etdilər də. Mən etəm eləsən yaşlar kimdə mən etəm jırlamaq yox. Biz jırlıyız, qarın kiyinib qoyğanlar. Jırlay başlaganıq. Bütün meydan qabızda telefondan utlar. Men indi anda aytdım, men etem kim tutar deb gururlana. Tamaşaçı indi xalq meydan qışqıra, kulların көтерәләр, сызгыралар, qışqıralar. Hem bütün meydanны яктырттык шушы утлар белән. Мен аны инде Instagramга да куйган идем. Менә шушы җырдан соң тамашачының ничек алкышлаганын белсәгез, ничек каршы алганын белсәгез, алар яшьләр бөтенесе хәзер бит инде интернет заманында сторисларга куйганнар, Instagramга куйганнар. Бер атны аңыма килелмәдем. Бүгенге көндә концертта китәләр. Ул җырны Алексеевскийда идек. Бүген Казанда сез? Бүген Казанда без ул җырны башкарабыз. Кайбер тамашачылар әйтмәсәк тә киенеп киләләр. Без инде әлбәттә шундый безнең бәләкәй генә күчтәнешләребезне бирәбез. Бүләкләребезне бүләклибез. Шуңа күрә сезнең сорауга нинди хисләр кичерәм? Менә әйтеп бетердем. Сүз дә юк. Ул патриот менә татарлар турында җырны җырлаганда горурланам. Мин горурлык хисе күңелдә алда тамашачы басып каршы ала. Аны әйтеп бетереп булмый. Әйтеп бетереп булмый. Менә шушы мизгелләрдә без инде хәзер бу җырны барлык тамашачыларыбыз белән тыңларбыз. Бу әңгәмәбез азагында Фирдус әфәнде бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та менә бик күпләребезнең кәефен күтәрдегез иртәдән. Без хәзер барлык тамашачыларыбыз өчен татарлар җырын кушабыз. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Социаль челтәрдә кыска вакыт эчендә иң зур популярлык казанган сәхифә ул Instagram. Бүгенге көндә Instagramда 1 миллиард 16 миллион кеше теркәгән. Иң күп язылучылар саны футболчы Криштиану Роналдудан. Аның тормышын 277 миллион кеше карап бара икән. Менә шундый кызыклы фактлар. Без үзебезнең йолдызлы Instagramыбызга күзәтү ясыйк. Йылдызлы Instagram сәхифәсе сезне сәламли. Зәлия җырлый, Мәдинә камыр җәя. Артист балалары ял көннәрен ничек үткәрә? Google үзенең 23-нче туган көнен билгеләп үтә. Буларның барысы турында бергәләп сөйләшик. Җырчы танылган алып баручы Зөлфәт Зинуровның кызы Зәлия яңа җыр яздырган. Җыр яздыру студиясына баргандагы видеолары белән бүлешкәннәр. Зәлиягә яңа җыр яздырырга барабыз. Менә машинада җырлатып барам, тавышы ачылсын өчен. Җырлы гаилә Гүзәлем һәм Салават Миннихановның кызлары гаиләдә 3нче җырчы артык булыр дипме, пешекче булырга җыена. Әнә ничек тырышып камыр җәя. Тырыша инде берәү, тырыша инде. Нинди генә ярдәм кирәкмәсен, күптән инде без якын дустыбызга түгел, Google эзләү системасына мөрәҗәгать итәбез. Хәер, хәзер ул инде безнең якын дустыбыз. Татарстан яшьләре дә шундый фикердә. Эстрада җырчысы Лилия Муллагалиева Google-ны гына түгел, бакча чәчәкләрендә якын дуслар итеп таный. Җаныкайларым, көз булса да, салкын булса да, ничек иттереп отыралар бит алар чәчәк атып. Миннән дә биек булып. Нинди матур менә шушы роза. Бу петуниялар инде җаным тумаска тырышып.
таш арасынан бер бөртек булып чыгып, җәелеп үсеп. Гортензияны карагыз әле сез нинди матур. Матур бархытсыларым. Тирә-юньгә нур сибеп, тормышның ямен, тәмен татып яшик. Киләсе очрашуларга кадәр Йолдызны Инстаграмны бергәләп күзәтик. Бер сүз җитә, кеше күңелен юатырга, җылытырга. Алтын көздә бер-беребезгә игътибарлырак булыйк дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.